Жамағат, сізге қызық болса нәрсе айтасыз келе, кешеме 3-ші күні мына шушы бина мында енді төбетейкі дейлер, аны атыйлар, башны деп орысша айталар. Енді біздің шул татар сөзінен кеткен түркі сөзі. Шуның тігі яғында бір қибат, шундай парикмахерский бар. Татарша енді айтсақ шаш тараш хана деп атыйлар. Енді шунда сөйлешіп тұрам, меңа сөйлей парикмахері. Ол қибат енді аларда. Мәселен 900 тұра шаш алырға, мұнда білесіз бет 350 тұра. Мәселен сақалда не қатылымы бірге қошып, мәселен кіші шашын алдырса 2100 сумға түшемі шол еміш. Енді нәрсе айтасы келе. Шолсын енді аптырайым, шол нәрсесі қызық енді. Тігі орысша айтмышы, нет никакой логики. Шол тігі парикмахер сөйлей, бірде еркіші келді де, бүтін яқтан ақша жетмей, 6 бала де, өзі православный кіші де. Мәселен, ақша жетмей де, міскінға де, 6 баласы бар де. Тігі ол бір уақытта шол анекдотны бәлкі ешіткендір. Тігі бір сөбет, нексіз не де, баласызда көпте сұрағанлар, шондай дини кішіден ме, шол дин әхілінен ме. Енді біләс, енді қайсы дин турында сөйлеменде. Ол бет неде яңғырда, яуада тұра дейм, нәрсәмі, но бет енді нешік татарша зонтик енді. Но бет зонтикны алырға керек юлға дегіл шулай ентіп тұрмай, шул шекілі деп. Бұл шуны искәт шырған да айта алмады да, енді шул неде, міне де, шул де дини кіші, шундай 6 баласы де. Но біләсіз ме айтасы келе уақытында мен тігі машина бәргәне, сөйлегәне, мен тігі неде больница ятқанда, шунда бір 2 сөйледім енді. 2 инсульт, 1 инфаркт болған ма? Өзі ешкіні 40-қа келген ма ол? Қатыны келіп шыққан, аназы үйден бірізі қалып келген. Әлі 5 баласы ол. Қызмет хақынды уақытында бермейлер ейді, жетмейдір, шаңғы бұршылып шыл инсульт берген. Көрдіңіз меншік кіші. Әлі тігі уақытында мен Оренбурдан келе жатадырым автобус білен. Шунда қатта юлда бір баулы да шығып қалды ол. Баулы да оқы бер екен. Өзі Оренбур өлкәсінде бір ауылдан бір татар қызы. Қатта ол сөйлеген емін аушы Буа районның Павлинский район деген орысша. Анан бір ханым бізде налоговыйның салым инспекцияның жетекшісі болып ішледі бірінші ай бойына. Әрет, енді орысша айтмышлы, это к слову. Шул айта әтиемде, олақталі колхозлар, біраз колхоз шекіл нәрсе құмақ енді, құмақ қожалық еміш. Әпкесін шундай хозяйство, құмақ қожалық, шунда ол жетекші болып, ол де ерегі де ауыртады. Анынды 51 яшта де әтиемде. Ерегі де енді шундай де ауырта. Шул арамастан ішлейді, ерейді. Ішін ташласа бейт, көңілсіз кішіге. Шуна көре енді аташы ішләп ерейдір. Шуна айтасы келе, міне тұрмышта кіші ойлы бір нәрсе жетмей, ойлы міне шушы болса, ақша үйіп кетіріп салсалар, міне шуны алырым, мұны алырым, байыр едім. Ну, байлық, біләсіз мол мешіктір. Тігі бірсі бек ақыл айтқан, әлі мен абайымда мәрхум айттымы Одессадағы ғұмырының яртысын де, кіші де мәселен де, әдем баласы ақша табырға де, шол де, нетайынды. Нәрсе деп айталар енді. Міне ғафу еттіңіз, ашыққанда искә келмей ол. Орысша айтмышлы посвящает де. Бағышлы менімше дұрыс болса. Міне шул тігі қақшап қаласың, ашығып сөйлегенде. Екінші ярты ел ғұмырынды, ол де шул де сәлемі жоғалтқан, сәлемәтлігін бітіріп де, ақша де, қуа нәрсе де. Екінші ғұмырын яртысынды, екінші яртысынды, шул де сәлемәтлігін қайтарға деп, ақшасын шул тапқан ақшасын шығара деп. Шуна көрі айтасы келе. Ол енді шулай енді хақ сөзлер енді олар. Шул міне кіші, міне қазір шул тігі орысша айтмыслы, міне қайсы орысша айтсаң, ол енді айталар идиома де, устоящее выражение, бик яқшы ялтырап тұра. Татарша кальк ясасаң, аңлап та болмай емсізірек. Айтасы келе.
гафу итегез. Мен шулны аңлата башлаган чакта оныттым да инде нәрсә турында сөйләгән, менә кеше монда комачалады да бераз әзрәк. Әйтәсе килә, адәм баласы куа акчаны, хәзер менә шундый урысча әйтмешчә стиль жизни навязали, навязали менә хәзер безгә урысча әйтмешчә навязали стиль жизни, байлык, менә машина, кредитка монсы кредитка, хәзер ди 3 кредит хатта кешеләрдә урысча әйтмешчә закредитованный по уши ди. Алар ди бурчылы бириләр, тагы бер кредит алалар, менә кредитны ябырга ди, шулай ди кайгырып, шулты хәзер навязали менә образ жизни, что ли, менә шулай әйтәсе килә. Байлык, бай яшәргә дип, өйләрен матурларга кирәк, машина кыйбат шитилнекен кирәк, мәсәлән, тагы нәрсә киенергә кирәк, шитилдә бер-берсенә сырыйлар, кайда ял иттең? Әгәр дә ул әйтсә, менә мәсәлән, огородта, бакчада, аннардан көләләр. Ул инде үзен престижын югалтмаска дип, шитилгә барып ял иткән була, бер-берсенә ярышалар. Бу инде капитализм формациясының хәйләсе инде бу. Капитализмны мәсәлән ул теге шайтан димин, дьяволмы, нәрсәме? Менә без вакытында әйтәсем килә җәмәгать. Университетта укыган чакта, анда безгә мәсәлән шул әйттем инде, Ругон Макар изаля, тагы нәрсә. Беләсезме, берәр көлемсерәп, беразрак ышанмыйча, шикләнеп без укыйдык. Ул шитил әдәбиятны бездә әйтәләр курс зарубежной литературы дип, анда тормышны нинди авыр күрсәтәләр. Менә мәсәлән сестра Керри дигән нинди хәерчелек. Сез О Генрины укып карагыз. Алар имеш дишек 3 тиен диме шул инде. Ничә цент өчен, доллар өчен эшләп, сәламәтлеген бетереп эшләгәннәр. Хатта кешеләр шуңа күрә ул авыр тормышын. Без инде уйладык, бу инде теге безнең хөкүмәт ала да имеш шуларның иң теге хәерчелекне күрсәткән язучыларның иҗатын безгә шулар иҗаты белән таныштыра, анда бәлки яхшы яклары да бар дип. Бар бер ягынан, юк, мин бәхәсләшеп тормыйм сез белән. Бар. Әмма кемдер менә бу тормышта, беләсезме, социализм һәр кайсын тиң итәдер, урысча әйтмешчә уравнивал. Аны ялкауны да имеш, мәсәлән, тырышканны да, шунда кемдер ул яри дөрес түгел инде, менә гаделлек юк анда. Әйтәсем килә, кемдер кулыннан килми бит, мәсәлән, ул шин эшли яхшы. Теге әйтә бит, химичный умей, минем теге бер таныш, бер кыз әйткән, әтием КамАЗда эшли, әнием урыша, ник акча күп алып кайтмыйсың. Ул әйтә, урлашасым килми, воровать не хочу, химичный умей дип әйтә ди әтием ди. Шул әнисәнең бурчып башын ашап, ахырында теге шиде алмыйча, аракысын башын аракка салганда, инде бөтен җире чирли, сөякләр авырта, аны ди докторга апарганнар, доктор әйтә, эшеңне ташла ди. Ул әйтә, эшемне ташласам, мин ди бөтен җирем авырта, сөякләрем үләм мин шуңа күрә ди. Менә шулай ул теге акча дип талап, кайсы вакытта гаиләдә ирне талыйлар, тиргиләр, менә имеш акча алып кайтмыйсың, бүтән ирләр акча алып кайта дип. Беләсезме, әгәр дә сезгә ул акча иң кадерле булса, хак сүз, акча алып кайтсын, алып кайтмаса китсен. Кайсы вакытта сәламәтлеген бетерәләр дә, баллары гафу итегез, дөрес хак сүз сөйләмәй әйткән өчен баллар үсә дә китә. Менә ул ире белән кала. Яри әле калса, кайсы вакытта ире ширләп китә, теге дөньяны калдырып китә. Картайганда баллар тарала да, ул байлыкка бик исе китми әнисенең. Инде шуны әйтәсе килә. Соңдан ул утыра инде, бер үзе аптырап, менә ялгызлыкта, бай коттеджда, ничә кешеләрне беләм, коттеджда яшәп, алар инде картайганда торасы да килми, чөнки баллары таралып китә, яшәсе килми. Мин ничә кешеләрне беләм, хатта Түбән Камада танышлар, мәсәлән, тагы кая беләм, монда шәһәрдә дә беләм, китеп калалар алар, калмыйлар алар, чөнки аерым алар мустақил яшәсе килә балалар гаилә белән. Шуңа күрә ата-анасын калдырып китәләр алар шунда. Шуны әйтәсе килә. Нәрсә әйтәсе килә? Әйтәләр бит урысча, это не мое, это не твое ди. Аңлагыз, әгәр дә сездән кулынан килмәсә акча тыбырга, шатланып шул бәхетле яшәгез шул гаиләдә, әллә нәрсәгә омтылмагыз. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен сау булыгыз.